Туй мезгілі, әлбәттә ул бик матур мезгіл, бик шатлыклы. Ләкин шул шатлыклар арасында бер рәттән бераз гына моңсулану хисләре дә бар. Әлбәттә, әлеге моңсулану хисләрен бүген бөтен кешедән дә артыграк кичерәдер кәләшебез Фәридәнең әтисе Фәргат абый. Фәргат абый, рәхим итегез әле кызыгыз яна. Алкышлап көч бирик әле дуслар. Фәргат абый өчен Фәридә аның бакчасында яратып үстергән иң матур чәчкәләренең берсе. Әлеге чәчкәгә ул гомер буе саклап сулар сипте, кыраулар төшермәде, тиешле шифалы яңгырларын китерде. Һәм җитте бер вакыт әлеге яраткан чәчкәңне алып башка кешенең бакчасына бүләк итәргә кирәк. Әлбәттә, чәчкә үстергән кешеләр, кыз үстергән кешеләр мине аңлыйдыр. Фәргат абыйны аңлыйдыр. Үзең яратып үстергән кешене башка кешегә бирү ул бик дулкынландыргыч моңсу мизгел. Чөнки аның бит кияүгә биргән вакытта әлеге кеше белән булган бөтен хатирәләрне күз алдыннан кичереп үтәсең. Менә Фәргат абый сезнең дә исегездәдер. Исегезгә төшерегез әле, Фәридә мәктәпкә кергән вакытларда сез аңа велосипед алып кайткансыз. Казак дигән. Исегездәме, Казак дигән велосипед? Һәм Фәридәне велосипедта йөрергә өйрәткәндә, тотып барганда, Фәридә кисәк кенә алдырып шауып киткәндә, сез егылып калгансыз. Һәм Фәридә сезне карыйм дип үзе дә килеп төшкән. Һәм бераз үсә төшкәч, әле сез аңа машина рульләрендә тоттыра башлагансыз. Җиләккә барганда, басуларда йөргәндә. Әле тагын да элеккерәк, матуррак, яшьрәк вакытларга кайтсак, исегездәме, өйдә стройка вакытында Фәридә сезнең янда чуалып йөргән һәр вакыт. Инде кирәкмәгән җирләргә кадаклап йөргән. Һәм сез аңа бер тактага сызыклар сызгансыз да тапшыргансыз. Фәридә кызым, мә, шушы сызыкларга кадакла дип. Һәм кадакла бетергәннән соң әлеге тактада Фәридә дигән исем килеп чыккан. Менә ул әлеге кыз. Шушы кирәкмәгән җирләргә кадаклап йөргән кыз бүген үскән дә җиткән. Сезнең кызыгыз бүген кияүгә чыга. Фәргат абый, әйтегез әле, шушы мизгелдә үзегезнең кызыгыз белән, әти белән кыз биюен бүләк итегез әле безгә.